Qo'shma bayramida ezgi Shishma bo'yindagi bekida quyunuvchilar bu yilda oz bo'lmadi. Pravoslaviy dini tutuvchilar bu kunni ilik-ilikdan ezgi suvga oshigan. Каждый праздник православный – это тоже особый диалог между Богом и человеком. И тем более в этот день, когда мы освящаем воду, которую мы берем, которая нам в исцелении души и тела, нас к этому больше приблизил, да? И чтобы мы были, конечно, друг к другу напитаны больше любовью. Birovlar bekida shumsa, ikkinchilar izgilantirilgan Shishma suvi ola. Chunki uning shifasi ko'p avrulardan orindira, sovuqtiradilar. Ko'plar bitqutlarini yuvib, Shishma suvini sovuqlarga to'tirdi. Bugün izgi bayram, suğa keldik. Qo'shmani suvuna yil sayin kelib shular. Yil ichida ishargan shu. Матур гадәт буенча изге Shishmaga район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие динен тотучыларны һәм барлык зәйлеләрне Qo'shmanu бәйрәме белән котлады. Поздравляю, конечно, с таким прекрасным праздником, крещением Господним. Конечно, желаем добра, мира. Как говорится, уже последние 2 года мы желаем себе только здоровья и мирного неба над головой. Пусть этот день принесет то же самое. Здоровья побольше нам всем. Узакка сузмыйча дин әһеле Вячеслав Атакай суны изгеләндерү йоласын башкарды. Дающийся тебе, Господи, Изге Shishma бәкесендә куенучылар өчен уңайлыклар булдырылган көн дәвамында махсус хезмәтләр халык иминлеген кайгыртып кизү торды. Кайнар чәйне дә ясап кына торалар. Qo'shmanu төненнән соң бәкедәге изгеләндерелгән су тагын 3 көн шифалы үзлекләрен саклый диләр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.